Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бу минутларда без Саба дулкыннары телевидениесендә җырлы бүләк дип исемләнгән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин беренче тәбрикләү хатына күз салам. Байлар Сабасында яшәүче әниебез Галиева Нурания Харис кызының 13 февральдә туган көне иде. Кадерле әниебез, сине улы бәйрәмең 60 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гөл шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең шундый якты. Синдә булган 100 яктысы, әни, йөрәкләрдә безнең учак якты. Рәхмәт, әнкәй, тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмилла дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып, барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, шатлык, ак бәхетләр безнең сиңа әйтер теләкләр. Иң изге теләкләр белән кызың Әлфия, улың Ирек, киявең Альберт, киленең Миләүшә, оныкларың Алим, Айлина, Ясминә бу теләкләргә кодагыең, барлык туганнарың да кушыла дип нукта куела. Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән тәбрикли. Озын, бәхетле гомерләр телибез үзегезгә. Yüreğimizini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere külüp, şeştenigin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkeysin adın rahmet. Şeştenige nasip asanda yuğala bütün hasret barısı için enkeysin adın rahmet. Yaşadın gel bizinin için uylarını da gelip ala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştenige nasip asanda yuğala bütün hasret barısı için enkeysin adın rahmet. Enkeyler kızını İskender'e otururuz. Belki kaçkaç kaldıratırsız, güçlüğe jiberseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede, yaşasen idi şulay, uzun ömür bir idi, kulkesin Xuday. Şeştenigi nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için enkeysin adın rahmet. Şeştenige nasip asanda yuğala bütün hasret barısı için enkeysin adın rahmet. Barısı için enkeysin adın rahmet.
Саба дулкыннары телевидениесында «Жырлы бүләк» дип исемләнгән тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Саба районы Олы Кибәш авылында гомер кичерүче, үзенең 81 яшен тутыручы Гәндәлиев Габделкавый кызы Нуриеваны зәңгәр экраннар янына якынрак дәшәбез. Гәндәлиев апа, сезнең адреска хат килде. Хәзер шуны укыйбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Мин сезгә үземнең кадерле, яраткан әнием турында язам. Әниебез кеше Кибәш авылы кызы. Балалык һәм яшүсмер еллары туган авылында үтә аның. Буй җиткәч күршедәге Олы Кибәш авылы егете кадерле әтиебез Нури Әхмәткә кияүгә чыга. Алар бик нык, тырыш, матур гаилә коралар. Гаиләбездә 3 бала туа. Безне бик яратып, кадерләп, сөеп үстерделәр алар. Салкында туңдырмадылар, иссегә пешермәделәр, эшкә, тормышка өйрәтеп үстерделәр. Әти белән әни 60 ел бергә гомер иттеләр. Ни кызганыч, әтиебез моннан берничә ай элек гүр иясе булды. Ул 49 ел Әбде совхозында шофер булып эшләде. Әни, әнекәебез, Аллага шөкер, ул исән сау, безнең янда. Аңа 20 февральдә 81 яшь тула. Тормыш юлында авырлыклар да, җиңеллекләр дә булгандыр. Әмма ничек кенә булмасын, әни бер кайчан да безгә авыр сүз әйтмәде, кырын карамады. Бик тәмле ризыклар пешереп ашатты, чиста, пөхтә итеп киендерде. Безнең балачак яшьлек инде күптән узды. Әни дә гомер көзенә кереп бара. 4 операция ясатып, аяксыз калса да, ул уяулыгын, зиһенен җуймый. Үз өендә, үз киенә яши. Радио тыңлый, телевизор карый, кайчан гына барып керсәң дә өстәле тулы ризык. Таба ашлары пешереп, безне дә сыйлый әле ул. Әниебез, кадерлебез, без сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, бәхетле картлык, зирәк зиһен, камил акыл, балаларыңның янәшәңдә булуын телибез. Ходай биргән гомереңне күтәрә алмаслык борчу мәшәкатьләргә тап итмәсен иде. Кайчан керсәң өеңдә нур бөркелә, каршылыйсың якты йөз белән. Кайгы хәсрәт җиңеләеп китә, синең әйткән йомшак сүз белән. Һәр көн алып килсен бәхет, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү яме янсын йөрәгеңдә, картаерга әнием, ашыкма. Иң изге теләкләр белән кызың Фрузилә, кияүең Рафил, улың Фәиз, киленең Зөлфирә, 5 оныгың, 11 оныкчыгың һәм кияүләрең диеп нокта куела. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз һәм сезгә бәхетле картлык еллары телибез. Балаларыгыздан музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Şükür edip yaşım deyip yürek etsin. Мұңайырға сәбәплер yok ömürler ötse ötsin. Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek etsin. Ey ömürler, ey sin turmuş, türlü uylar uylada. Eli köke alıp şiye adaştırıp yılada. Мұңайырға сәбәплер yok ömürler ötse ötsin. Tuvar tanga şükür edip yaşım deyip yürek etsin. Мұңайырға сәбәплер yok ömürler ötse ötsin. Tuvar tanga şükür edip dertlenip yürek etsin.
bitsin. Мұңайырға сәбәплер yok, ömürler ötse ötsün. Tuğar tanga şükür edip yaşımı deyip yürek bitsin. Tuğar tanga şükür edip yaşımı deyip yürek bitsin. Tuğar tanga şükür edip dertlenip yürek bitsin. Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр диеп саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар, күренешләр, очрашулар гына булсын.